1 aprelden ағымдағы елның 2 яртылыгына газетаға язылу кампаниясы старт алды. Нигездә укучыларыбыз авыл җирлегендә яши. Авыл ни белән яшисең? Нинди проблемалар бар? Газета битләре, мессенджерларда нинди темалар күрергә телиләр? Зәйеф уклары газетасы коллективы бу сорауларга җавап эзләп, урыннарда очрашулар үткәрә. 30 мартта журналист десанты проекты старт алып, Баграш укучылары коллективны Зәйнең йөзе каршы булган Баграш буйлары керәшен ансамбле белән каршы алды. Ризадыр бит безне күрергә, җырда килешеп тора. Баграш буйлары ансамбле үткәне 1995 елга барып тоташа. Коллектив авыл, район чараларында катнаша. Зәйданның якларга, ерак юлларга чыгып, фестиваль бәйгеләрдә урыннар яулый. Сайлауга да алар мини тракторга утырып гармуннар белән җырлап килә. Алар безнең актив абунәчеләребездә. Максатыбыз аларның фикерләрен белү, нинди темаларны яратып укулары турында сораштыру, алар белән аралашу. Бу инде безнең мондый форматта беренче очрашу бу елда. Алга таба без аны башка авыл җирлекләрендә дә дәвам итәргә ниятлибез. Бүгенге көндә җирлектә 48 хуҗалык район газетасын алдыра. Басма белән хезмәттәшлек итүчеләр, сайт, социаль челтәрләр аша элемдә тотучылар шактый. Әлбәттә инде без редакция хезмәткәрләре белән күзгә-күз сөйләшү бик безгә йогынты, уңай йогынты ясый инде. Безнең җирлектә инде укучылар бу газетаны бик кызыксынып язылалар, алалар. Бигрәк тә менә яңалыклар, район яңалыклары, шулай ук авыл җирлегендәге яңалыклар, котлау, файдалы киңәшләр, барысы да кызык материал. Алар аның белән бик теләп танышып баралар. Зәйеф уклары район тормышын яктырту өстенә сайт, социаль челтәрләр аша элемтә тотучыда, әлеге биниһаят күп эш башкарган хезмәткәрләр эшчәнлеге багражларда кызыксыну уятты. Абунәчеләр газетада күрәсе килгән темалар, проблемаларны уртага салып сөйләште. Газета укучыларыбыз белән урыннарда менә шулай җылы дустәне, җылы аралашуны кирәк дип саныйм. Чөнки алар белән урыннарда очрашу кызыклы темаларга юлыктыра, күренекле шәхесләр белән очраштыра, аларны борчыган проблемаларга юлыктыра. Һәм һичшиксез алар үз чиратында безнең газета битләрендә урын алачак. Шигъри сүз җанга сихәтлек, рухи азык бирә шул. Бакча артын ындыр арты дигәйдек. Салмак кына шилтерәп ага елга сулары. Сокланырлык ямьле табигате тыңлап туймас кышлар сайрау. Оралашуда 1 апрельдән старт алган агымдагы елның 2 яртылыгына язылу өстенлекле юнәлешләрдән. Очрашу барышында ук Зәйеф уклары газетасына язылу да оештырылды. Резима Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Әгәр дә шундый сораулар булса, безгә ул теманы күтәрергә җиңелрәк дип әйтәм.